Ыж итеп сызгырып, тәрәзә капкачларын шакылдата. Морҗалардан кереп, озын иттереп сузып, моңлы, куркынычлы улый. Тәрәзәнең өлгечләренә килеп бәрелеп, аларны чот-чот шалтырата торган кышкы җилнең тавышына уянып киттем. Җилнең ыж иттереп ачулы сызгырулары, көтмәгәннән тәрәзә капкачларының дөберт итеп барабанлап куюлары. Кинәттән генә морҗага кергән җилнең моңлы, кайгылы көй берлә у дип, авыру кеше кеби, җәрәхәтләнгән ерткыч хайван кеби йыглавы бөтен тамырларымнан йөреп чыкты. Әллә нинди куркынычлы уйлар уятты, башымда ямьсез төшенмәләр тудырды. Үземнең каялыгымны хәтеремә китермәенчә, үземне чолгаган өйләр, авыллар, кешеләрдән, җәмәгатьләрем хатыннарыннан аерып, яп-ялангач кеби иттереп, шул куркынычның алдына китереп бастырды. Мин шул куркынычлы ыжылдый торган тавышлар, шул бөтен дөньяны туңдырам дигән кеби уйларны, агачларны, авылларны каплаган кар арасында һәр нәрсәдән аерылган, һәр ярдәмчедән мәхрүм булган көенчә үземне үзем япа-ялгыз күрдем. Үземне үзем шул куркынычлы җилләр, шул мәрхәмәтсез суыклар, шул котнала торган ялгызлыклардан саклар өчен үземне үзем, үземнең эчке җылыларым берлә җылыта, үземне үзем, үземнең эшләрем берлән каплый, чолгый, шулар берлән юата башладым. Гүя күңелемә үзем мөрәҗәгать иткән кеби, күңел, тор, күрәмсең, нинди ямьсез, куркынычлы җилләр каплады. Күрәмсең, мине нинди котны ала торган, тәмукларны хәтергә китерә торган суыклар чормады. Күрәмсең, мине ничек куркыныч галәмдә ялгызлык биләде. Уян, күңел, уян. Үземнең Сибирия суыкларын иретә торган, каткан кипкән калебләрне майга әйләндерә торган, бөтен дөньяның бөтен эшләрен изгегә сөйри торган, бөтен дөньяның матурлыкларын үзеңнең йомшак матурлыгың берлә бизи торган сөю хисен уятта. Мине шуның җылысы берлә җылыт. Мине шул биек мәхәббәт сарайынан алынган кечкенә генә, иске генә бер кием берлә өрет. Уян, күңел, уян. Шул меңнәр миллионнар адәмнәр берлә тулган, меңнәр миллионнар фикерләр берлә кайнаган, меңнәр миллионнар мәсләкләр берлә чолганган кешеләр диңгезендә өйсез, фикерсез, мәсләксез, идеалсыз ялгыз калган мине дә кечкенә бер идеал, иске бер мәсләк берлә булса да иптәш яса да, мине дә шул ялгызлык, шул моңлык, шул мәгънәсезлектән коткар. Мине дә мин дип әйтерлек, мин дип телгә алырлык яса. Бу сүзләр, бу уйларга каршы чыдый алмаенча, башым да, күңелем дә уянган кеби булды. Алар да күңелемнең катлы-катлы амбарларыннан, башымның бормалы-бормалы, керделе-чыктылы чокырларыннан мине сакларга, мине җылытырга, мине мин иттерергә хәзерләнергә тотындылар. Күңелем яшьлегемнән бу көнгә кадәр үткән тормышымның кагазларыны берәм-берәм ача башлады. Менә мин яшь, матур, маңкалы, таза, нык, ыштансыз, укырга дәртле хикәя сөюче малай. Менә мин мәдрәсәдә дараба ядрибу, нәсәрә янсару сарыфлый торган,
каты икмәк берлә чәй эчә торган вә шул мәдрәсәдәге хәлфәләр кеби хәлфә булуны, әти кеби мулла булуны, пәйгамбәр кеби яхшы булуны идеал иткән бер шәкерт. Менә мин мәдрәсәдән мәдрәсәгә барып, мөназарә кылышып, вөҗүд ваҗибләр, худус каләмләр, гадәм заманларны исбат кылып йөрүче, бөтен мәшһүр Кышкар, Казан мөназирләре кеби булырга тырышучы, динле, суфи, эчми тартмый тырыша торган, кара бүрекле, озын чалбарлы дәхри Казан шәкерте. Менә мин бу китаплар, бу мөназарәләр, бу тәртипсез укуларның дошманы, мәдрәсәләр, мәктәпләр ислахының тарафдары, гәзит укучы, төрек китаплары укучы, җәй көннәре русча укучы, киләчәктә бөтен халыкның фикерене үзгәртүне төшенүче яшь шәкерт, фикерле егет. Менә мин әллә нинди яңлыш-йоңлыш аңлаган фикерләрем берлә Ауропаның тормышына гашыйк булган, Ауропаланыр өчен актык 5 тәңкәсенә пальто алган, бурычка алган акчасына исле майлар, көршәннәр алган, үзен француз романнарының каһарманы иттереп хис иткән бер Дон Кихот. Менә мин башымдагы фикерләр берлә тирә-янымны чолгап алган дөньяның айрым-айрым идекләрне аңлаучы, минем идеалымның дөньяда юклыгын күреп кайгыручы вә шул идеал дөньямны тудырыр өчен, тирә-янымны шул идеал дөньяма әверер өчен тырышырга юл таба алмаучы, ярты өметле, ярты өметсез бер яшь егет. Менә мин үземнең җиңүемә шөбһә иткән, үземнең фикеремне мәйданга китерә алуыма шикләнгән, үземнең мәгълүб булуыма ышанып, ихтикадым иманымнан мәхрүм калган, тормыш сугышына кергәнче җиңелгән бер гаскәр. Менә мин шул иске тормышка әсир алынган, аның кергән сайын чыга алмаска иттереп ябыла торган 12 ишекле зинданына куелган өметсез, имансыз бер имам. Менә мин сөймәгән, сөелмәгән бер хатын берлә гомеремне үткәрергә, сөю, сөешү нәрсә икәнен белмәенчә яшьлегемне уздырырга, хәзер шул суык көндә, шул ыжгырдый торган җилдә, шул хатыным берлән бер түшәккә яткан өйдә үткән гомерендә бер нәрсә эшләмәгән, киләчәгендә эшләргә идеалыны, иманыны югалткан, күрше хатыннары берлән маташудан башка эшкә ярамый торган бер адәм калдыгы. Менә мин шул үземнең тормышымның начарлыгын уйлап та, аңлап та, үземне үзем шул начарлыктан, шул баткаклыктан чыгара алмаган көчсез, хәлсез бер әрәм тамак. Әнә минем киләчәгем зур корсаклы, көненә 10 бәлеш дип ашый торган, күрше хатыннары асраулар берлә маташа былчырана торган мин. Әнә мужиклар берлә юк нәрсәләр өчен ялган шаһидләр яллап хөкемнәргә йөрүче мин. Әнә тагы мин. Әнә тагы мин. Тышкы җилнең ыжгылдавына минем күңелемнең ыжгылдавы, аның суыклыгына минем күңелемнең суыклыгы кушылды. Мин эчтән тыштан туңа, калтырый, дерелди башладым. Үткән гомеремнең, үтәчәк гомеремнең начарлыгы өчен кайгырырга, йыгларга,
шул беткән идеалымны озатырга, бәхилләшергә бер тамчы кайнар яшь таба алмадым. Мин туңдым, мин каттым, мин беттем. Әллә кайда яшеренеп яткан шул кагазларны кичә өй юар өчен җыештырганда табып алдым. Башыннан ахырына кадәр укып чыктым. Тагы иске тормышлар күз алдымнан үтте. Тагы булар минем йоклаган йөрәгемдә зур бер җәрәхәт ачты. Мин төн буе йоклый алмаенча уйладым. Үземнең нишләгәнемне, нишләвемне, нишләячәгемне төшендем. Бик озак уйлаган, төшенгәннең соңында күңелемә шулмы гомер, тормышмы бу дигән сөаль килде. Шул тормышмы бу сөале үлгән кешенең үрәге кеби алдыма килеп басты. Мин җавап бирә алмадым. Сездән сорыйм. Тормышмы бу?